Selam dostlar, isenlermisiz? Efirde sizin bilen min Güllü Səfərova. Showbiz tapşırığı kısalarında biz muzika turundağına söylemiyoruz. Əjirçilərinin nindi kiyim yaratıların kimlə işraşıb yürürlərin, hem hatta maddi halinde tekşirirge tırışabız. Әмді оларының ruhi байлықларын, kişilik sıfatları, hem xılıqları turunda kim сөйлер? Сәхнәгә чыгып җырлagandагына тегие исә бу җырчының алдымы юкмы, хылыксызланамы, ачуланамы икәнлеген аңлап булмый. Әлеге сыйфатлар моңарчы аларның бары тик якыннарына гына билгеле булса, бүген исә без аларны бергәләп ачыкларбыз. Һәм бүген хит парадыбызны иң тынычларыннан башлап, иң кызу канлылары белән тәмамларбыз. Киттек? Тыныч хылыклы, тутырыклы, Тыйнак Ленар исемле җырчыбыз беркем белән дә кычкырышмый. Конфликтларга керми, үз алдына карап йөрергә тырыша икән. Зур җитешсезлеге буларак аның акча тота алмавын әйтеп була. Ленар һәрвакытны матур киенә, кыйммәтле рестораннарда ашарга ярата һәм әлбәттә кызлар өчен дә акчасын жәлләми икән. Юмарт һәм ипле Ленар Сәйфиев хит парадыбызны башлап җибәрде. Исем китмәер идем бер кемгә, гашык булсам була идем бер кемгә. Не булды соң җанга тынга таба алмыйм, мин үземне үзем хәтта аңлый алмыйм. Ойлар бары тик сиңа чабалар, еллар тик сине эзләп табалар. Менә күз ата әсин бер генә, йөрәктә минем син генә. Ойлар бары тик сиңа чабалар, еллар тик сине эзләп табалар. Менә күз ата әсин бер генә, йөрәктә минем син генә. Сине күргәч омтылды бары галәм, сиңа хәтле бөтен нәрсә шул булган. Сине күрсәм язар булам мин хушытам, шибәрләр күп тик син генә гел башка. Ойлар бары тик сиңа чабалар, еллар тик сине эзләп табалар. Менә күз ата әсин бер генә, йөрәктә минем син генә. Ойлар бары тик сиңа чабалар, еллар тик сине эзләп табалар. Менә күз ата әсин бер генә, йөрәктә минем син генә. Бергәләп дуслар. Йөрәктә син уенда, син җырда син, синнән башка хәзер яши алмыйм мин. Бар дөньяны бүләк итәм тик сиңа, йөрәгеңнең ачкычларын бир миңа. Ойлар бары тик сиңа чабалар, еллар тик сине эзләп табалар. Менә күз ата әсин бер генә, йөрәктә минем син генә. Ойлар бары тик сиңа чабалар, еллар тик сине эзләп табалар. Менә күз ата әсин бер генә, йөрәктә минем син генә. Bu adnada hit paradның 9-нчы урынында Алия Шәрифетдинова. Хылкын түгел әле үзен дә белеп бетермибез диярсез сез. Ә бит концертларга даими рәвештә йөрүчеләр өчен Алия яңа җырчы түгел. Шулай ук дискотекаларга йөрүче яшьләр дә Алияны яхшы белә. Хылкына килгәндә продюсеры сүзләренчә, Шәрифетдинова сабыр хылыклы, үз-үзенә бик таләпчән һәм тыныч хылыклы кыз. Бу сыйфатлар аннан чын мәгънәсендә танылган җырчы ясый алырмы? Монысын әлбәттә вакыт күрсәтер. Әлегә без Алиягә хит парадыбызның 9-нчы урынын тапшыра торыйк. Самолашу була вакытлаша булса түзәсең, мәңгелеккә китеп югалсаң син, үзәкләрне генә үзәрсең. Камыт
Bugün biz showbiz topshiriq qissalarında jirchilarning xulqlari turunda сөйләшәбез. Чираттагы тикшерү объектлары иссе егетләре. Нияз үзен флегматиклар рәтенә кертеп саный икән. Ул беркайчан да беренче булып истерика куптармый, беркемгә дә кычкырмый, һәм шулай кычкырган кешеләрне дә ишетмәскә тырыша. Бәлкем, әлеге төркемдә тавыш куптаручы Айраттыр. Айрат чын мәгънәсендә холерик. Әмма ләкин аңа карап, Ильясовның беркайчан да сәхнә артында тавыш күтәреп, кемгәдер кычкырганын күргәнем юк. Димәк, позитив иссе егетләренә хит парадыбызның 8нче урынын тапшырыйк. Мәхәббәт ул күңел ачкан пычак, качып булмый аннан хәйләләр. Күрешкәч тә телең ятсаң, ашау өчен unutsan, ишек кала сиңа мәхәббәт. Мәхәббәт ул чакырганда килми, яшен төбе кинәт кабына. Юктан күңел анатланса, тик бер исем кабатланса, күңелеңдә сөеп калына. Мәхәббәтнең кыйгач кашлары бар, дулкын чәчәк алтын сипкәнле. Мәхәббәтнең күзе зәңгәр төстә, мәхәббәт ул синең шикелле. Мәхәббәт ул синең шикелле. Мәхәббәт ул синең шикелле. Мәхәббәт ул ялкын кебек хисләр, йөрәк тибә башлый җыр сыра. Туры җирдә дә абынсаң, сүнеп беткәндә кабынсаң, гашыйк булдың димәк чын-чынлап. Мәхәббәтнең кыйгач кашлары бар, дулкын чәчәк алтын сипкәнле. Мәхәббәтнең күзе зәңгәр төстә, мәхәббәт ул синең шикелле. Мәхәббәт ул синең шикелле. Мәхәббәт ул синең шикелле. Мәхәббәт ул минем шикелле. Мәхәббәт минем шикелле. Әмін Әлфинәз Ғамова турында ул тегенде яисә монда диеп бер сүз белән генә әйтеп биреп булмый. Аның холкы кәефенә карап үзгәрә. Бер карасаң ул шаяра, елмая, мәзәкләр сөйли, ә икенче караганда ул гомумән ачуланып утырып сиңа дәшмәскә дә мөмкин. Шуңа күрә дә аның белән сүз башлаганда башта йөзенә игътибар итәргә кирәк. Аннан соң берәр сорау биреп карарга. Әгәр дә инде шул вакыт Әлфинә апа елмаеп җибәрсә, димәк аның белән теләсә нинди темага сөйләшә аласыз дигән сүз. Күреп торасыз, җырчының холкын артык тынычка да һәм артык кызу канлыга да кертеп карап булмый. Шуңа күрә дә без аны хит-парадның уртасыннарак урнаштырыйк. 7нче позиция. Кышлар кайтканы чак иде, сулар акканы чак иде, яшьлегебез яз гөледе, чәчәк атканы чак иде, чәчәк атканы чак иде. Каршыма килгән идең, елмаеп көлгән идең, инде таптылыгым нәремдә югалтмам дигән идең, югалтмам дигән идең. Каршыма килгән идең, елмаеп көлгән идең, инде таптылыгым нәремдә югалтмам
Әгәр кешенең иреннәре кабарыбрак тора икән, мондый шәхесләр эшчән, актив хулыклы һәм хишчән дигәнне аңлата. Игътибар иткән булсагыз, җырчы Эльвира Хамматованың иреннәре нәкъ менә шундый. Шулай ук мондый тип кешеләр турында бик күп тапкырлар гашыйк булучан һәм хыянәт итәргә дә сәләтле дип сөйлиләр. Ләкин менә соңгылары Эльвирага берничек тә туры килми. Бар нәрсәгә бик җитди караучы Эльвира әле күптән түгел генә кияүгә чыкты һәм үзенең ярын бик нык ярата һәм бу хакта сөйләп туя алмый. Бер вакытта актив, хишчән һәм эшчән булу аркасында Эльвира Хамматова иң кызу канлылар хит парадының 6-нчы урынында. Назлар алып язлар килде, бәхетләргә төренеп, аралар безнең ерак, кайтчы бәгърем әйләнеп, күккә төбәп карашымны, кабатлыйм исемеңне, сиңа булган сөюдән янып көйгән беләсеңме, күккә төбәп карашымны, кабатлыйм исемеңне, сиңа булган сөюдән янып көйгән беләсеңме. Төшләремә керәсең, бик сагынасың бугай, саныдыгач тамаңлана, чәчкәдә безнең тугай, күккә төбәп карашымны, кабатлыйм исемеңне, сиңа булган сөюдән янып көйгән беләсеңме, күккә төбәп карашымны, кабатлыйм исемеңне, сиңа булган сөюдән янып көйгән беләсеңме. Саф шишмәдәй мәхәббәт, йолдыз кебек сүнмәсен, кавыштырсын ул безне, йөрәкләрдә дөрләсен, күккә төбәп карашымны, кабатлыйм исемеңне, сиңа булган сөюдән янып көйгән беләсеңме, күккә төбәп карашымны, кабатлыйм исемеңне, сиңа булган сөюдән янып көйгән беләсеңме, сиңа булган сөюдән янып көйгән беләсеңме, янып көйгән беләсеңме. Артист булып эмоциональ яктан тутырыклы калу авыр эш. Ә бит күп очракта кирәгеннән артык хафалану, борчылу һәм җанҗаллау тормышта комачау да итәргә мөмкин. Кайбер вакыт борчылып төннәр буе йоклый алмый ятам дип сөйли җырчы Эльмира Сөләйманова. 100-гә кадәр санаулар, бал белән чәй эчүләр һәм хәтта җылы душ та җырчыга ярдәм итә алмый икән. Үтә эмоциональ булуы Сөләйманованы хит-парадның 5-нче урын хуҗасы итте. Яратам дигән була, йылмаеп көлгән була, мәхәббәтне бары сиңа сакладым дигән була. Карадым күзләреңә, шаныдым сүзләреңә, яратканнар сөйләп йөрми, ярата сүзсез генә. Карадым күзләреңә, шаныдым сүзләреңә,
Yaratkanlar silip yerimi Yaratası siz gene Uzata kilgen bula Vəqdələr birgen bula Urmegen urındıqqa da Uturtmam digen bula Qaradım gözlerine Şanmıyım sözlerine Yaratkanlar silip yerimi Yaratasız sizgine Qaradım gözlerine Şanmıyım sözlerine Yaratkanlar silip yerimi Yaratasız sizgine Birginem digen bulan, silginem digen bulan Yüreğimini yolab aldın, yaratam digen bulan Aradım gözlerine, şanmıyım sizlerine Yaratkanlar silip yerimi, yaratasız sizgine Aradım gözlerine, şanmıyım sizlerine Yaratkanlar silip yerimi Yaratasız sizgine Yaratkanlar silip yerimi Yaratasız sizgine Yaratkanlar silip yerimi Yaratasız sizgine Sahnede gitara tutup gözlerin yuma-yuma мәхәббәт композицияларын башкаручы Илназ Сафиуллинны һәр вакытны романтик дип атап йөртәләр. Романтик сүз астында без хишән, онытылып йөри торган мәңге гашык җанны күз алдында тотабыз. Тик бу җырчының бары тик сәхнә образы гына. Ә чынлыкта исә Сафиуллин реалист. Бар нәрсәне уйлап һәм санап эшләүчеләр рәтенә керә. Ә вакыт-вакыт ачуы чыккан моментларда ул хәтта кырыс та була белә икән. Моның шулай икәнлеген аның кул астында эшләүчеләре дәлилли ала. Менә шундый кырыслыгы өчен Илназ Сафиуллинга хит-парадның 4-нче урынын тапшырый. Хыялым яши күңелдә генә кулларым сузыла күкләргә мин яшим шушы дөньяда киттек хыялым яши күңелдә генә хыялым яши күңелдә генә кулларым сузыла күкләргә генә кулларым сузыла күкләргә генә мин яшим шушы дөньяда киттек мине беләм ышанам без бергә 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 Канатым ашкына еракка гына Канатым ашкына еракка гына Язмышым омтыла дигалга гына Язмышым омтыла дигалга Мин яшим шушы дөньяда Киттек мине беләм ышанам без бергә Мине беләм ышанам без бергә
Hisler dünyasına şımıp fantazi illüziyaga berilü Güzel Ahmetova üçün tugul. Fenni termin bile etkende onun xılqı sensor logik ekstravert. Qadirek etsem lider. Liderning xılqı nindi bulğanlığın indi sanap turu artıq bulur. Xılqının minuslarına kelgende Güzel özünün qızı qanlı bulğun yaşırmı. Aşığı çıqqan momentlarda ol kişi turunda bar uylağanın aytip taşlap, anarısın ник aytkenine ukunip yürü iken. Şuşunday xılıqlı buluğu anı bizning hit paradımızның 3-nji orununa ornaştırdı. Turmuş şatılık kaygılardan, sınavlardan tura gel. Günler türlü bulsalar da, yakın bizge her mizgel. Hayırlı tusan irdeler, yaşlı bulsan her gün. Kişi bəxit düşün tuva, bəxitli bulsan her gün. Hayırlı tusan irdeler, yaşlı bulsan her gün. Kişi bəxit düşün tuva, bəxitli bulsan her gün. Tan jillere alıp kilsin, haberlerinin yaxşısın. Bu dünyada her kim tapısın, sirli bəxit aşkışın. Hayırlı tusan irdeler, yaşlı bulsan her gün. Kişi bəxit düşün tuva, bəxitli bulsan her gün. Mühabbetli, bəxitli durmuşlarda ağına yaşarga yazsın hürmetli tamaşaçılar. Durmuş yolları toyga bul, burmalı sikelteli. Akıllık sapılık için yanıp, ömürler ötsin mele. Hayırlı tusan irdeler, yaşlı bulsan her gün. Kişi bəxit düşün tuva, bəxitli bulsan her gün. Hayırlı tusan irdeler, yaşlı bulsan her gün. Kişi bəxit düşün tuva, bəxitli bulsan her gün. Kişi bəxit düşün tuva, bəxitli bulsan her gün. Bəxitli bulsan her gün. Bəxitli bulsan her gün. Hayırlı tusan irdeler, yaşlı bulsan her gün. Kişi bəxit düşün tuva, bəxitli bulsan her gün. Hayırlı tusan irdeler, yaşlı bulsan her gün. Kişi bəxit düşün tuva, bəxitli bulsan her gün. Kişi bəxit düşün tuva, bəxitli bulsan her gün. Bəxit düşün tuva, bəxitli bulsan her gün. Bəxitli bulsan her gün. Hit paradının ikinci orununda ekspresiv jirşi. Bütün narsanı көңеленә якын алып, эмоциональ кабул итеп, әңгәмәдәшен уттан алып суга салучы кеше ул Илназ Минвалиев. Ләкин ул кинәттән генә кызып китеп сүгеп ташласа да, берничә минуттан кире әйләнеп төшә. Елмаеп җибәрә һәм шундук барлык ачулар онытыла дип сөйли аның сәхнә коллегалары. Инде сүзне Илназның үзенә бирик. Икенче позиция. Sızlama yürek ernime yaşisim kileminim. Faydalığın küpten bilem isime düşme bugün. Yüreğim ernülersiz gününü bulur mu iken. Yaşap bulma izlenürsüz tüzüm kalarsın iken. Yüreğim ernülersiz gününü bulur mu iken. Yaşap bulma izlenürsüz tüzüm kalarsın iken. Sonraki nemini izlem
сайын түзіп әзгене қаршылық өмір сыңын Min bit әлі еп ешкіне Соң шикке жетіме сұрым Ех, жүрегім әрінулерсіз Күнің болыр ма екен Яшап болмы izlenüsüz Түзім қаларсың екен Жүрегім әрінулерсіз Күнің болыр ма екен Яшап болмы izlenüsüz Түзім қаларсың екен Ех, жүрегім әрінулерсіз Күнің болыр ма екен Яшап болмы izlenüsüz Түзім қаларсың екен Жүрегім әрінулерсіз Күнің болыр ма екен Яшап болмы izlenüsüz Түзім қаларсың екен Яшап болмы izlenüsüz Түзім қаларсың екен Тикшерә торгач, җырчы Илназ Минвалиев белән Илназ Бахның холыклары шактый охшаш булып чыкты. Шуңа күрә дә без аларны иң кызу канлылар хит парадында бер-бер артлы урнаштырдык та. Илназ Бахка килгәндә ул чын холерик. 1 минутта бүтән уйлаганын әйтеп, аннары тавыш чыгарып, шул ук секундта йомшара төшеп, үбеп алырга сәләтле. Аның тамырларында кызу арча каны. Бах үзен дә, якыннарын да рәнҗетергә ирек бирмәс. Ә сәхнәдә ул үтә дә йомшак күңелле, хишән лирик җырчы. Инде бар җырчылар, читкәрәк китегез. Кызу арча каны, кызу канлылар хит парадының абсолют лидеры. Димәк, беренче урынны җырчы Илназ Бахка тапшырабыз. Урамда буран уйный, қар яуа хаман тынмый, юлларға инде тулған, шықсам жит алымам сыман. Мин синең яннарыңа, қар йырып барам әлі, мин синең йөрәгеңдә, ут булып янам әлі. Қар йырып барам әлі, мин синең йөрәгеңдә, ут булып янам әлі. Елгалар тирән упкын, диңгезләр тулы дулкын, таш кыялар түз ярлар, араларда торалар. Мин синең ярларыңа җилкәндәй киләм әле, мин синең алларыңа мәрҗәннәр түзәм әле. Мин синең ярларыңа җилкәндәй киләм әле, мин синең алларыңа мәрҗәннәр түзәм әле. Урманнар уйга чумган, аланда куе тыман, ак кайыннар имәннәр, күл янына килгәннәр. Мин синең юлларыңда чәчкәләр атам әле, мин синең йөрәгеңдә ут булып янам әле. Мин синең юлларыңда чәчкәләр атам әле, мин синең йөрәгеңдә ут булып янам әле. Мин синең йөрәгеңдә ут булып янам әле.
белергә дә була. Хит парадыбыз кысаларында без дурфа хылыклы, истерикага тиз бирелүчән һәм йылды чире кагылган җырчылар турында сөйләп тормадык. Чөнки татар эстрадасында андыйлар юк дәрәҗәсендә. Ни дисәк тә, без татар халкы тәрбияле һәм инсафлы бит. Шушы минутларда мин Гөлнар Сәфәрова сезнең белән саубуллашам. Алып баручыларның стиле һәм бирелгән киемнәре өчен Мегаполис кибетенә аерым зур рәхмәтебезне әйтәбез. Реальная зима не за горами. Ты готов к экстриму? С магазинами X-Dream и Everest всегда готов. Горные лыжи и сноуборды покупают здесь.